Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Барчабызга да хайырлы җомга көннәре насыйп булсын дигән теләктә, бүген сезнең белән эфирда мин Миңназым Сәфәров булырмын. Халыкны юк итим дисәң, иң элек аның хәтерен юкка чыгарга кирәк. Хәтерсез кешегә аның тарихы да, теле дә, мәдәнияте белән дине дә кирәкми. Мәдәният белән динне юкка гына бергә куеп сөйләмибез. Татарда бу ике төшенчә һәр вакыт янәшә торган. Ләкин дәһри чорларында безгә динне агу итеп раслап, халыкны диннән генә түгел, бай рухи мәдәниятеннән дә читләштерделәр. Шушы зилгән шылбырны ничек ялгарга? Күнегелгән калыбыннан чыгарып ташланган җәмгыятьне ничек итеп иманга кайтарырга? Татар авылына ничек итеп җан өрергә? Әлеге һәм башка авыр сорауларга җавапны без бүген студиядәге кунагыбыз белән бергәләбезләрбез. Рафиq Мөхәммәтша улы Мөхәммәтшин 1955 елның 19 февралендә Татарстанның Балтач районындагы Борнак авылында дөньяга килгән. 1977 елда Казан дәүләт университетының тарих факультетын тәмамлаганнан соң 1995 елга кадәр Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм тарих институтында эшли. Аннары 6 ел дәвамында Татарстан фәннәр академиясендә хезмәт куя. 2006 елдан башлап бүгенгәчә Россия Ислам университеты ректоры, тарих фәннәре докторы, профессор, Татарстан фәннәр академиясенең академигы. Хайырлы көн, Рафиq әфәнде. Хайырлы көн. Менә Совет чорының мәдәниятне бутарлап ташлаганнан соң төзәтәбез дип алынганыбызга да инде хайран гына вакыт үтте. 30 еллап вакыт үтте бу инде. Үзгәртеп карабыз дип башлаганыбызга. Ләкин аңлашыла инде вакыт кирәк дип әйтәбез һәр вакытта да, әйме? Ләкин озаккарак сузылмадымы? Һәм менә бу халәтебез безнең нормага әйләнмәдеме? Юк, чыннан да вакыт инде 80-нче еллар ахыры, 90-нчы еллар башыннан дин җәмгыятькә әйләнеп кайтты. Ул процесслар әкренләп бара. Ул теге тиз генә эшләнә торган эшләр түгел, чөнки диннең җәмгыятькә әйләнеп кайтуы бит инде ул кешенең дөньяга караш системасы белән дә бәйле. Менә без 90-нчы елларда инде балаларыбыз, оныкларыбыз динне укый алмадылар, мин укый алмадым, алар укысын дип, аларны чит илгә җибәреп булды. Аннан соң инде менә мәгариф системасы формалашты. Һәр инде безнең мәгариф системасы бар, дини мәгариф системасы. Бүгенге көнне менә без инде иң мөһим бер этапка җиттек. Һәр инде чын мәгънәсендә бөтенесе, әтиләре, балалары мөселман булган гаиләләр формалашып килә. Бер система барлыкка килеп бара. Мәгариф системасы да бар, әтиәниләр дә хәзер мөселманнар, балалар да мөселманнар. Һәм шуңа күрә менә ул процесслар бара дип әйтер идем мин. Ул чыннан да әкрен инде ул бик кызу бара торган түгел. Ну, бәлки аны ашыктырып та булмыйдыр. Ул бит инде буыннар алышыну белән дә бәйле. Һәм шуңа күрә менә без үзебезнең менә килгән студентлардан яхшы күрәбез инде ул гаиләдә дини тәрбия алган балалар хәзер инде абитуриентлар, студентлар арасында күренә башлады. Ә менә безнең чорда алай түгел иде бит инде ул. Ул укырга килә, ләкин ата-анасы инде ул совет чорында тәрбияләнгән. Дини тәрбия аңар әбисеннән, бабасыннан әз генә эләккән. Менә шуңа күрә процесслар бара, уңай якка үзгәреш бар дип әйтер идем мин. Менә авылларыбызга, авыл мәчетенә кеше кайтыр да, мулла әзерлекле мулла кайтыр да, бөтен дөньяны үзгәртер дигән нидә бер ялгыш фикер яши. Менә сез ничә уйлыйсыз? Мәчетләребез чыннан да Аллага шөкер, хәтерем ялгышмаса 1300-дән артык. 1500 мәчет бар. 1500 хәтта киеме мәчетебез бар. Менә буларга biz аларны имамлы, муллалы итә алабыз беренчедән. Икенчедән, ул муллалар безнең авыл теләгәнчә тормышны кинәт кенә үзгәртеп җибәрә алалармы? Чыннан да менә Татарстанда инде мәчетләр саны буенча безнең төбәк республика ул Россиядә беренче урыннарда тора дип әйтергә мөмкин. Кавказдан тыш инде мәчетләр бар, һәр уку йортлары бар безнең, 10 уку йорты бар инде, Болгар академиясе бар, менә безнең югары уку йорты 8 мәдрәсә, теге дин әһелләрен, муллаларны әзерләү мөмкинлекләре бар. Мулла чыннан да авылга кайта, дөрес алар барсы да авылга ашкынып тормый инде, чөнки ул шул ук проблема бит инде. Эш хакы, тору урыны, хатынга эш, балаларга мәктәп
мәктәп, балалар бакчасы ул бик җитди проблема. Һәм шуңа күрә инде Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен эшлим дип, авылга кайтып, эшне урнаштырып, эшле башлап җибәрү яшьләр күп, әмма ләкин менә безнең проблема елдан-ел катлаулана, чөнки һәр безнең кичкенә авылларда инде мәчетләр бар, имамнар кайтару шактый авыр, чөнки анда мәктәп юк. Мулла яшь булса да өйләнсә, хатынына эш юк, балалар бакчасы юк. Авыл кичкенә булгач, садакасы керә, эш хакы юк, чөнки эш хакын беркем дә түләми. Әмма ләкин менә мәчет, имам авыл өчен бик мөһим. Менә эшләп киткән авыллар бар, менә безнең, минем үземнең инде туган як Балташ ягы, менә Бербаш авылында Җәлил хәзрәт, анда балалар, бөтен мәктәп балалары диярлек мәчеткә йөри. Балалар гаиләдә ата-аналарын тәрбиялиләр. Менә балалар барында, инде мәчеткә кергән балалар барында, өстәлгә теге нинди дә булса эчемлекләр чыгару дигән әйбер юк. Ягъни ул ата-аналар тәрбияләргә тиеш булса, бу инде икенче ягы. Һәм шуңа күрә дә менә мәчетнең булуы, теге имамның булуы авыл өчен бик мөһим. Эшләгән теге авыллар бик яхшы үрнәкләр бар дип әйтер идем мин. Дөрес, теге имам гына кайтып авылны үзгәртер дип ул инде бик үк дөрес түгел. Үзгәрә, менә үзебезнең авыл, мин инде Балташтан шулай ук, Борнак авылыннан башта менә 90-нчы елларда инде менә мәчеткә 6 пенсионер йөри, менә авыл ичендә тагын пенсияга чыга, менә 7 булабыз, 8 булабыз дип шулай саныйлар иде. Хәзер инде менә читтән торып мәдрәсә бетерүчеләр бар. Балалар белән эшли башладылар. Кичкенә класс ачтылар, дин дәресләре бирәләр. Шулай ук менә процесслар әкренләп бара. Һәм шуңа күрә менә авылда мәчетнең булуы һәм инде ул бик мөһим фактор дип әйтер идем. Бигрәк тә менә тел проблемасы өчен инде, чөнки мәктәпләрдә хәзер татар теле һаман инде ул икенче планга күчә бара. Бүгенге көндә инде менә татар телле вагаз тыңлау, дин нигезләрен татар телендә балаларга укыту, инде ул менә дин нигезләре белән бер рәттән телне саклау өчен дә шактый зур мөмкинлекләр бирә дип әйтер идем мин. Рәфиq әфәнде, менә безнең тарихка карасак, борылып татарны мәхәллә коткарган дип әйтә алабыз. Шулай бит. Мәхәллә иң авыр вакытларда да мәхәллә булып яшәгәннәр. Менә бүген дә шушы эшне көйләп җибәрүгә нәрсә кылмаучылык итә безгә? Шуннан да менә Гаспринскийның әйткән сүзе бар. Исмаил бик Гаспринский инде ул мәшһүр теге Кырым татары, инде безнең татар өчен зур галим. Ул мәхәллә мини кичкенә бер дәүләт дип әйткән, мини государство. Һәм шуннан да татарлар өчен революция кадәр бигрәк тә менә дәүләтчелек җимергәннән соң инде мәхәллә ул бик күп функцияләрне үз иченә алып, татарларны татар буларак, аның диннәрен саклап калу өчен зур роль уйнаган. Ләкин һәр бит глобализация чорында яшәйбез. Казанда менә без инде ул хакта галимнәр белән дә сөйләшәбез, конференцияларда оештырабыз. Гомумән зур шәһәрләрдә бүген мәхәллә, традицион мәхәллә оештыру мөмкин түгел. Мөмкин түгел. Ул инде заман таләбедер инде. Икенче яктан әлбәттә мәхәллә булса җайлы булыр иде. Авылда да бүген менә мәхәлләләр, оешып киткән мәхәлләләр бар. Мәсәлән, Чуашстанда Тукай авылы бар. Тукай авылында ул мәхәллә, ул хәтта милекләре белән идарә итә, җирләре бар. Алар бик күп проблемаларны, инде дә булса теге дини проблемаларны түгел, хәтта икътисади проблемаларны да үз эшләренә алып хәл итәләр. Шуңа күрә менә мәхәллә модельләре бар ул, әмма ләкин бүген инде теге традицион классик мәхәллә оештырып җибәрү шактый авыр, чөнки заманы башкарак. Шуңа күрә дә мәхәллә кирәк инде. Менә шәһәрдә дә без бит менә авылда да шәһәрдә ничек итте ул? Әйтә бүген менә бу мәчеткә барып килим әле бүген. Аннары икенче җомга ул мәчеткә дип. Бер яктан дөрестер дә инде. Ул икенче яктан менә син үзеңнең ниндидер бер кичкенә шушы җәмәгатьчелекнең инде агъзасы итеп бер эш итеп хис итү юк. Менә ул исламда һәр вакыт булган. Һәркем үзенчә генә, әйме? Ул намазны калдырмыйм ди инде. Ул эштән чабып тиз генә ул бер мәчеткә барып килә. Ул анда керә дә намазны укый да, ул тиз генә китә. Ул үзенең күршесендә кем басканын да күрми, күрсә дә ул аны танымый да. Менә ул әлбәттә инде аны теге тискәре дип әйтеп булмый. Ул бүген заман шундый.
Zaman менә шуңа күрә кызганычка каршы мәхәллә инде ул традицион мәхәллә юк. Бүгенге көндә аны чек торгызырга дигән модельләр шулай ук юк дәрәҗәсендә. Ләкин менә мөселман өммәтен берләштерү факторы ул бар. Шуңа күрә дә бүгенге көндә ул проблемалар ачык дип әйтергә мөмкин. Сез диннең мәктәпкә керүенә ничек карыйсыз? Менә бит андый бәхәсләр дә күп булып алды инде ул. Безнең бигрәк тә күп милләтле Россиядә. Biz ona әзерме дип әйтмәкче булам мин бу чакта. Чыннан да ул менә ул проблема күтәрелде. Инде ул мәктәпләрдә дин нигезләрен укыту түгел инде ул, аны инде ул мәктәп дөньяви икәнлеген бөтен кеше дә таный. Һәм шуңа күрә дә динне теге мәдәни, культурологик буларак фән дип укыту. Ягъни инде дин нигезләрен укыту түгел, диннең менә мәдәнияткә кергән өлешен күрсәтү, дин тарихы аша. Һәм шуңа күрә инде ул бүгенге көндә 4-5 классларда укытыла. Бездә менә Татарстанда безнең җитәкчелекнең позициясе бу мәсьәләдә бик шактый җитди булды. Чөнки башка төбәкләрдә классларны инде бүлгәләп, менә сез мөселман балалары, сез ислам дине нигезләрен укыгыз, менә сез христианнар, православие дине нигезләрен укыту дигән төбәкләр күп. Әмма ләкин Татарстанда инде бу мәсьәлә җитди куелды. Мәктәп дөньяви дин буенча балаларга мәгълүмат бирергә кирәк, әмма ләкин алар bütün dinler hakkında мәгълүмат алырга тиеш дигән позиция инде ул беренче президент чорында да шулай иде, Минтимер Шәрип чорында да хәзер дә шул позиция бар. Мин аны дөрес дип саныйм. Һәм шуңа күрә менә балалар бит инде барбыр мәктәп ул билим бирә. Билим. Мәктәп беренче чиратта белем бирергә тиеш. Дин ул дөньяга караш системасын формалаштыра. Дөньяга караш системасын гаилә формалаштырырга тиеш. Безнең мәчетләр бар, мәктәптә алар белем алырга тиешләр. Һәм шуңа күрә диннәр турында да белем кирәк. Безнең балаларыбыз төрле секталарга кирип китмәсеннәр. Алар дөньяви теге диннәр турында мәгълүмат алып чыксалар, һичшиксез аларга ул инде менә үзләренең тормышта урыннарын табу өчен урын бирәчәк. Һәм шуңа күрә дә бүгенге көндә менә мәктәпкә инде теге дини тәрбия дип мәктәпкә өстенә аны эләргә ярамый. Һич тә ул дөрес түгел. Ул дөньяви мәктәп. Анда төрле милләт балалары укый. Һәм шуңа күрә дә менә безнең бүгенге көндә мөмкинлекләребез бар, гаилә бар, инде мәчет бар. Шуңа күрә син баланы мөселман итеп яки башка диндә тәрбияләсең килә икән, бөтен башка инструментлар бар, институтлар бар. Мәктәпкә син баланы белем алу өчен җибәрергә тиеш. Менә шуңа күрә бу өлкәдә инде позиция ул шактый ачык булырга тиеш. Кайбер дин белгечләре диндә елага урын юк дигән ул элгәрәк күбрәк ишетелә, хәзер әзрәк ишетелә инде. Менә шундый фаразлар булды, фикерләр булды дөресрәге. Диндә андый нәрсә булырга тиеш түгел, диндә милләт юк, диндә бу елаларга урын булырга тиеш түгел дип. Сез ничек карыйсыз моңа? Юк, ну дин ул йолалардан тора инде. Чөнки менә 5 вакыт намаз укымасаң, мин мөселман дип күпме кычкырсаң да инде, ну 5 вакыт намазың укылмаса, башка йолаларны үтәмәсәң, шуңа күрә дә һәр диннең инде үзенең 5 баганасы бар. 5 баганалар инде ул шул йолаларга барып, инде ул 5 вакыт намаз уку, хаҗ кылу, инде син ураза тоту йолалар, шуңа күрә ул диннең асылы. Һәм шуңа күрә дә инде диннең инде дә булса фәлсәфи фикерләүләргә генә кайтарып калдыру һич тә дөрес түгел. Ул диннең асылын, мәгънәсен юкка чыгара дип. Тормыш белән бәйләнеше дә булырга тиеш. Әлбәттә, нары инде менә милләт белән бәйләнеш дигәндә, ул хакта инде Коръәндә ул ачыктан әйтеп язылган инде. Мин сезне кабиләләр, милләтләр итеп яраттым. Сез бер-берегезне өйрәнергә, белергә тиеш дип, ул Коръәндә язылган гыйбарә инде. Шуңа күрә диндә теге милләт юк дигән сүз дөрес түгел ул. Чөнки Аллаһ Тәгалә безне татар итеп яраткан. Һәм шуңа күрә монда сүз акцентлар турында бара. Беренче чиратта без әлхәмдүлилләһ без мөселман, без татар дип сөйлибез. Шуңа күрә биредә аларның берсенә капма каршы куярга да ярамый. Алар икесе берсе тунландыра торган. Мин мәсәлән үзем татарлыгым белән горурланам, шул вакытта мин мөселман. Алар бит берсенә берсе каршы килми. Һәм шуңа күрә бүген инде менә ул инде теге диндә милләт юк дигән инде сүзләр ул инде юкка чыгып бара инде, аңлыйлар күбесе хәзер. Төптән аңламаган кешеләрнең фикере буларак кабул итәргә кирәктер инде моны. Әлбәттә, ул һич тә дөрес фикер түгел. Ни кызганыч вакытыбыз азагына якынлашып килә, шуңа күрә Марсель Пруст ролларына күчәбез сезнең белән.
Сез иратларда югары бәйле торган сыйфатлар. Ул инде менә теге ышанычлылык, ул ышанычлы булырга тиеш бар яктан, икътисади яктан ул гаиләне тота алырга, аның даими эше булырга тиеш, һәм ул гаилә өчен авторитет булырга тиеш. Хатын-кызлардагы шундый ук сыйфатлар. Хатын-кыз ул гаиләнең тоткасы булырга тиеш. Хатын-кыз ул иң беренче чиратта менә теге карьера турында түгел, гаилә турында уйларга тиеш. Сезнең өчен иң зур бәхет нинди? Менә иң зур бәхет инде ул үзеңне менә кеше буларак инде реализациялау мөмкинлеген табу. Рәхмәт, ихлас җавапларыгыз өчен. Ага таба да шулай итеп бергә очрашырга, күңелдә туган сорауларга җаваплар эзләргә насыйп булсын. Амин, шулай булса. Күңелеңдә тәртип урнаштыру дөньяда тәртип салуга караганда күпкә җиңелрәк дигән бер акыл иясе. Һәр кайсыбызга да күңел тынычлыгы теләп, бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, Аллаһ Тәгалә алдында 12 ай бар. 12 ай арасында Аллаһ Тәгалә 4 айны айырып куйган. Бәрәкәте белән, нуры белән, рәхмәте белән. Һәм бигрәк тә Коръәндә Аллаһ Тәгалә шушы айларның бәрәкәте турында искә алып, һәрбер изгелегебез, һәрбер игелегебез ул айны тагын да күбрәк саваплар белән Аллаһ Тәгалә тарафыннан бүләкләнер. Һәм шул ук вакытта гөнаһлар да, хаталар да белә торып кеше шушы айларда гөнаһлар, хаталар үтәсә, ул вакытта гөнаһларның да саны һәм гөнаһларның да начар тәэсире кешенең шушы айларда белә торып үтәсә, ул вакытта күбәяшәк дип килә. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам хадисен искә алганда Пәйгамбәрбез әйтә, шушы Аллаһ Тәгаләнең айын, Раҗаб айын, менә безнең әле килгән айы, Раҗаб айы, Аллаһ Тәгаләнең айы, Аллаһ Тәгаләнең айы булгач, Аллаһ Тәгалә үзе савабын таратыр, билгеләр һәм кешеләр белән үз юмартлыгы белән аларга рәхмәтен җибәрер дип килә. Һәм Пәйгамбәрбез әйтә, тырышыгыз Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә якынайырга. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ничек якыная алабыз? Изгелекләр эшләп, игелекләр эшләп, һәм бигрәк тә уразалар. Уразалар тотып, шушы безнең Рәсәй җирлегендә бигрәк тә әйбәт, Аллаһка шөкер, көннәребез кыска, төннәребез озын, гыйбадәтләр, дуалар күбрәк кыла алабыз һәм без уразаларыбызны да җиңел генә тота алабыз. Ул Аллаһ Тәгаләнең бик зур бүләге. Һәм Пәйгамбәрбез әйтә, кемдә кем шушы уразаларны, Раҗаб уразаларын олыглап үтәсә, ул вакытта Аллаһ Тәгалә алдында ул гөнаһлардан кифара кыла торган улуг бер изге гамәл булып саналар. Мәсәлән, китерик мисал. Бер ел дәврендә һәр ай сайын безгә хезмәт хакын түлиләр. Әйтик, 20 мең түлиләр. Һәм җитәкче килде дә, каралы, хезмәт хакының күтәрелүен теләсән, менә киләсе 4 ай эшләсән, шулай ук эшләсән, яки бераз тагын күбәйтсән эшеңне, 5 10 күбрәк түлим. Ничек әйтербез микән? Ярый эшлим, әлбәттә эшлим, Алла бирсә, әйбәт булган бу дип сөенеп, шатланып, без изгелекләребезне дә шушы изге айларда күбәйтергә тырышырга тиешбез. Күбәйткән сайын Аллаһ Тәгаләнең әҗере, савабы һәм бигрәк тә рәхмәте, тормышыбызда булган нуры, ярдәме киңәер, күбәер. Аллаһ Тәгалә шушы изге айларны изгелекләр белән мул кылырга насыйп әйләсен. Шушы улуг форсат белән файдаланырга насыйп ваясар әйләсә иде.